Bir үзгәрешләр тигезсезлекләр темасының практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирим. Санлы аралыкка кергән иң зур бөтен санны күрсәтегез. Cevaplarınızı tekşiriniz. Birinci birimde cevap en zor bütün son -3. İkinci birimde en zor bütün son 1. Üçüncü birimde en zor bütün son -6. Dördüncü birimde en zor bütün son -1. İkinci birim. Тигезсезлекне шишегез һәм аның шишелешләре күплеген координатлар турысында күрсәтегез. Тигезсезлекләрнең үзекләрен кулланып шишәбез. -10га бүләбез, димәк, капма-каршыга үзгәрә. -1гә бүләбез, шуңа күрә тамга тигезсезлек капма-каршыга үзгәрә. Тигезсезлектә кечерәк яки тигез, шуңа күрә тамганы буйыбыз. Һәм җавапта да -6-ны квадрат җәйләргә алабыз. 2 кисәкне дә 5-кә тапкырлыйбыз.